Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Оделия Бірханова. Район қырларында қызу урақ істі, комбайншылар алдында оңышны вақытында юғалтуларсыз жинау бұрышы тұра. Бір түклі һәм бір түклі қозақлы культураларны жүйеуіші 36%-та башқарылған. Орташа оңыш гектарынан 33,2 центнерні тәшкил ете. Урып жүйеуіші білән танышу үшін біздің түшірі түркімі Восток агрофирмасы қырларында болып қайтты. Восток агрофирмасы егіншілері күзгі бұдай оңышын соқтыра 167 гектарлы басуды 3 комбайн ішлі контроль соқтырып қарау гектарынан 35 центнер оңыш көрсеткен. Шортлары яқшы. Комбайнерларына 2 тапқыр ойнараш білі минутабыз басуда шулай оқ. Өткіз қорқанышынан сақлану үшін насос білі емкость, трактор, шулай оқ жирішкерту агрегаты тұра. Восток агрофирмасының сармаш баш бөлікшесінде күзгі бұдайны 880 гектарда өстіргенлер. Шушы күнлерде орыш культурасын жиярға кірішелер. Иртәнгі шық кибуге үшке кіріше егіншілер, үш күні кешкі сағатлерді тәмамлана. Ислам Насыбуллин 3-ші сезон икмек соқтыруда қатнаша, мұңа қадар әтесіне ердәмші болып ішлеген егіт, бұйыл акрыс комбайны штурвалы ортына өзі отырған. Бұдай соқтырабыз. Урожайность бегейбет. Оларышта погодалар әйбет болса, әйбет кіне батерияларсыз жиып алырға. Комбайнчылар түшкі ашныда ширатла башы хар минутлары есепті техника туқтап тұрмай. Соқтырылған икмәкні йөк машиналары зәйлі ватрына илті. Ішімді яратып ішлейм, комбайнерларына 2 тапқыр ашатабыз, чтобы аларның настроениялары болсын. Кәйфләре яхшы комбайнчыларның техниканың түзүлеген даими күзәтеп торалар. 2023 ел уңышын җыеп алуда катнаша алулары белән бәхетле егетләр. Оделия Бірханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Зәйлелер шушы көннәрдә 45 ел район сәламәтлек саклау системасында хезмәт куйган теш табибы ортопед Александр Исправников белән хушлашты. Хөрмәтле табибка 76 яшь иде. Үз һөнәренең чын остасы диләр аның турында. Ихлас, яхшы күңелле, кайгыртучан әти, һәрвакыт ачык йөзле, ярдәмчел булуы күпләрдә хөрмәт уятты. Кешегә елмаерга, яхшы сүз әйтеп пациентының авыртуын оныттырырга, тынычландырырга тырыша иде. Сентябрь айында Татарстан телекомпаниялары арасында Камский бриз фестивалі узачак. Узган ел Зей телевидениесі видеооператоры анда катнашып җиңү яулаган иде. Быел фестиваль ничек үтәчәк, бу хакта тулырак киләсе видео язмада. 7 сентябрьдән 9-на кадәр Түбән Кама шәһәрендә төбәк телекомпанияләренең 3-нче тапкыр Камский бриз дип аталган фестивале узачак. Быел ул махсус хәрби операциядә һәлак булган НТР каналы тележурналисты Александр Комаров истәлегенә үткәрелә. Аның исеме белән Геройлар премиясе булдырылган. Фестиваль буенча 7 номинациядә иң яхшы эшләр сайлап алыначак. Бәйгедә катнашучылар өчен шулай ук мастер-класслар, экскурсиялар, очрашулар үтәчәк. Камский бриз фестивале 1-нче тапкыр 2021 елда Анда Татарстанның 20 шәһәр һәм районыннан 25 телекомпания һәм телестудия катнашты. 2022 елда конкурска 100дән артык эш кабул ителде. Фестивальне Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы, Татмедиа акционерлык җәмгыяте, Түбән Кама шәһәре хакимияте һәм НТР медиа холдингы оештыра. Узган ел Зейнформ телеоператоры Александр Тимофеев катнашып видеооператор осталыгы номинациясендә җиңү яулаган иде. Нәселдән нәселгә килгәнеш аеручада үзенчәлекле була. Һөнәрнең серләрен буыннан буынга күчерү яхшы нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Канаш авылында яшәүче Игорь Савгильдин үзләренең нәселендә 3-нче буын умартачы. Умартачылык кәсебеннән кала бу гаиләдә күпләп үгезләр дә үрчетәләр. Тырыш һәм эш сөючән якташларыбыз белән без дә аралашып кайттык. Менә бу үзе монда 2 магазин, менә тутырган бал. Игорь Савгильдин тормыш иптәше Вера ханым белән умарталары арасында кайнаша, уңышны барлыйлар. Тиздән умартачылар өчен кызу урак исте, бала йөртү башлана. 2 көндә 1 магазинны тутырып баралар, менә медаз бара. Савгильдиннар үзләре Канаш авылында яши, авылдан ерак түгел урман эчендә 40 баш умарта тоталар. Гаилә башлыгы Игорь Николаевичның умартачылык белән мавыгуы кечкенәдән килә. Әтисе дә, бабасы да тәҗрибәле умартачылар була. Бабасы ясаган умарталары хәзердә уңыш туплауда хезмәт итә.
Кортлар өчен һава торышы уңай булды быел, табыш яхшы булырга охшаган ди умартачы. Бір умартадан 30-40 кило жыйла инде. Быел менә күп әйбәт була. Уже хәзер инде бір тапкыр весенний бал алдык инде, ниттек качат иттек. Хәзер тагы менә братнадан тагы медак не була инде. Умарталардан бушаган арада Савгильдиннар үгезләре үрчетә, канаштан ерак түгел үз фермалары бар. Крестьян фермер хуҗалык булдырып, халыкны ит белән тәэмин итәләр. Бу өлкәдә Савгильдиннарның тәҗрибәләре зур, моңа кадәр үсемлекчелек белән дә шөгыльләнеп карыйлар. Алдан растениеводство белән инде ферма сатып алдык. Расформировать иткәч колхозларны. Андан дуңгызлар алдан, андан үгезде, дуңгызда бар бергә, андан үгезгә генә калды, үгезләргә генә калды инде. Бүгенге көндә үзләренең техникалары белән кыш өчен малларга ризык әзерләү белән мәшгульләр. Тырышлыклары бушка китми, үзләренең сатып алучылары да бар. Көзен авыл хуҗалыгы ярминкәләре дә Савгильдиннар продукциясеннән башка узмый. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Шуның белән хәбәрләр чыгарылышы тәмам, тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Мин сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.